Әйдә. Әйдә. Исеңдәме иркәм җир читенә, китәргә дә әзер идең син. Шул сүзләрең өчен яраттым да, иң кадерле кешем хәзер син. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Шул җирләргә китеп адашулар, кирәк түгел йөрәк күтәрмәс. Ышанычлы бит ул безнең сөю, күңелләргә җилләр үтәлмәс. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Без булмаган җирдә гөлләр башка, башка төрле сайрый кошлары. Йөрәкне соң мәхәббәтне сынау, яннарымда гына бул барып. Мәхәббәтне сынар өчен генә,